Республика көне гаилә бәйрәменә әйләнде. Татарстан башкаласында аны технологик алгарыш буларак та билгеләп үттеләр. Цифрлы технологияләргә багышланган Татарстанның киләчәге дигән гаилә фестивале узды. Шулай ук яңа IT парк ачылды. Толырак мәгълүмат киләсе репортажда. Балалар мониторлар янында утырган орада ата-аналар аларның уңышларын күзәтә. Бу компьютерларда уйнап утыргына түгел, киберспортчыларның җитди ярышларга әзерләнүе. Хәзерге вакытта балалар белемнәрен ныгыта, аларның эшчәнлеге белгечләр күзәтүендә. Күрше блокта балалар цифрлы эшләнмәләр тәкъдим итә. 6-нчы сыйныф укучылары тәкъдим иткән робот алфавитны өйрәнергә булыша. Пожалуйста, букву Д. Вот он попросил показать букву Д. Допустим, ребенок не знает, как она выглядит, покажи букву Н. Н неверно, не переживай, все будет Он сказал, хорошо. теперь уже раз, чтобы ребенок не разрялся. Взрослый IT-парк помогает нам. Өлкәннәр IT паркы безгә балалар эшләнмәләрен күчереп алырга булыша. Анда алар үз дизайннарын күрсәтә ала. Балалар һәм өлкәннәр технопарклары хәзер бер түбә астында. Башкаланың үзәгендә Бәшир Рәмиев исемендәге IT парк ачылды. Даст очень хорошие, привлекательные рабочие места для нашей молодежи и талантливой молодежи, которые будут стремиться попасть в нашу столицу Казань. Цифрлы индустрия уңайлы шартларда. Конференц-зал, бизнес-инкубатор, китапхана, коверкинг, кафе, фитнес-залы бар. Ранний подъем, жесткая дисциплина. Арып китсәң, тренажерларда шөгыльләнергә була. Күнегүләр өчен уңайлы шартлар бар. Күнегүләрдән соң эшчәнлекнең нәтиҗәлелеге арта. IT киңлекне ничек яхшырту кирәклеген бергәләп билгеләгәннәр. Эшләүчеләрдән тәкъдимнәр алынган. 45 мең квадрат метрлы IT парк республикада иң зурысы, ярты елда салынган. Строительная отрасль с точки зрения работы в 2021 году показала большой рост более 7%. Огромные слова благодарности. Төзүчеләргә рәхмәт. Эшне тиз тоттылар. Барлык уңайлыкларны да булдырдылар. Масштаблы проект республикада цифрлаштыру юлында гамәлгә ашырылды. Аның төп фестивале 1000 еллык паркында узды. Биредә һәркем яңа цифрлы чынбарлыкка чумалды. Фәнис Мөхәммәтов, Регина Сафиуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.